Чиратта хәдис 768 нче хәдис Ан ибн Аббас, Ибн Аббас радияллаһу анһума хәбәр итә. Марфуган пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйткән: "Ла тасудду а? А, ла тусаллу иля кабрин ва ла тусаллу аля кабрин." Каберләрдә намаз укымагыз һәм каберләргә таба борылып намаз укымагыз. Шуңа күрә кабер өстендә намаз укырга ярамый. Шулай каршында кабер тора икән, намаз укырга ярамый. Нинди намаздан кала? Нинди намаздан кала? Җаназа намазыннан кала. Җина Үскүт. Җаназа намазы, җаназа намазын каберләргә таба борылып укырга ярый. Бар тик җаназа намазы. Аннан кала башка намазларны укырга ярамый. Кабердә дә, кабердә. Хәтта бүген кайбер илләрдә шул ук Төркияләрдә, хәтта Төркиядә бик күп киң таралган кызганычка каршы. Э, башка илләрдә шулай ук Египет шикелләрдә бар шундый мәчетләр кабер өстендә салынган. Кабер өстендә салынган. Бу мәчеттә намаз укырга ярыймы? Ярамый. Бар шундый мәчетләр мәчет өстендә эчендә кабер, кыйблада кабер тора прямо. Мондый мәчеттә намаз укырга ярыймы? Юк, мондый мәчеттә намаз укырга ярамый. Һәм мондый кеше әгәр мондый мәчеттә белә торып намаз укый икән, моның намазы дөрес түгел. Бу кешенең намазы дөрес түгел. Һәм зиратларда инде, әлбәттә, инде зиратларда намаз укырга ярамый, Аллаһу алем. Әйе.